Синхрон йөзү тарихы борынгы Грециягә барып тоташа. Ул вакытта ук инде яшь кызлар су өстендә кулга-кул тотынышып матур итеп йөзгәннәр. Спорт төрі буларак ул 1920 елларда Канадада формалаша башлый. Аны су балеты дип атап йөртәләр. Парлап яисә төркемдә чыгыш ясаучы кызлар су өстендә генә түгел, су астында да бер төрле хәрәкәтләр ясый. Мондый чыгышны су кызлары биюе дип тә атарга мөмкин. Бәя биргәндә спортчыларның физик әзерлеге генә түгел, аларның костюмнары, прическалары, яңгыраган көйнең дөрес сайлануы да исәпкә алына. Но на самом деле школа Покровская мәктәбе синхрон йөзү һәм балалар спорт өлкәсендә бөтенләй яңа юнәлеш. Татьяна Николаевна исеме белән безгә заманча методикалар, спортчыларны һәм тренерларны яңача әзерләү программалары да килеп керде. Казанга Россия җыелма командасы тренерлары килеп балаларны үзләре сайлап алалар. Шулай итеп, синхрон йөзү дөньясында бик тиз үсеш ала торган программалар бүген бездә дә бар. Хайлайт, акробатик төркемнәре шундыйлардан. Моннан тыш, малайлар һәм кызларның бергә чыгыш ясаулары да үсеш ала башлады. Шул рәвешле без халыкара аренада да нәтиҗәләр күрсәтә башладык. Тренерларны әзерләүгә дә зур игътибар бирелә. Бүген балалар белән шөгыльләнүче тренерларның күбесе Россия җыелма командасына барып, белемнәрен ныгытып кайттылар. Элек безнең балалар Мәскәүгә китеп шөгыльләнергә мәҗбүр булсалар, бүген без үзебездә дә тиешле шартлар тудырабыз. Безнең мәктәп Олимпия училищесы нигезендә ел әйләнәсендә эшли. Ярышлар узучы бассейнга да билгеле бер таләпләр куела. Иңе белән буе 20 һәм 30 метр, тирәнлеге ким дигәндә 3 метр, ә су температурасы 26 градус булырга тиеш. Спортчылар үз программаларын суда гына түгел, залда да шомарта. Гомуми физик әзерлек күнегүләре дә мөһим роль уйный. 2017 елда синхрон йөзүне рәсми рәвештә артистик йөзү дип атап йөртә башладылар. Моннан тыш, бу спорт төрі белән ир-атлар да шөгыльләнә башлады. Аерым бер ярышларда ир-ат һәм хатын-кыз парлары чыгыш ясый. Матур һәм шул ук вакытта катлаулы спорт төрендә уңышка ирешү өчен нәрсә кирәк? Синхрон йөзү беренче чиратта матур эстетик спорт түрі. Биредә спортчыларның тышкы кыяфәте, гәүдә формасы зур роль уйный. Үз-үзеңә ышану да мөһим. Нәтиҗәгә ирешү өчен, әлбәттә, күп итеп эшләргә кирәк. Спортчылар бассейнда көненә 7-8 сәгать шөгыльләнәләр. Яшь спортчыларга бер кайчан да бирешмәскә, туктап калмаска, бары тик зур максатлар куеп, зур хыяллар белән яшәргә киңәш итәр идем.